Кешеләр бер-берсе белән аралашканда иң төп үзенчәлек ул яңалыклар сорашу. Кем кая барган, ни эшләгән, нәрсә күргән һәм башкалар. Кыскасы, яңалык һәр кешедә була. Үзегез дә аңлап өлгергәнсездер. Җырчыларның яңалыклары турында сөйләшербез. Эфирда Топ Клип хит парады. Минем исемем Рената Тей. Ничек кенә кызганыч булмасын, тик Рөстәм Насибуллинны бүген хит парадтан озатабыз. Алга таба зур уңышлар юлдаш булсын үзеңгә, Рөстәм. Исердем мин ахры мәхәббәттән, сине күргәч шаштым акылдан. Әллә син фәрештәм, бар канатым, сине күреп яздым хушымнан. Урладың син айлы төннәремне, canım buzlarım, әллә инде сихерләде мине. Карашларың серле күзләрең. Тантаналы дулкынландыргыч мизгел. Хит парадыбызда однабызның премьерасы. Бүгенге барлык алкышларны сиңа бүләк итәбез. Беренче күрүгә ошадым, күңелгә шул көннән башландым мәхәббәт уена. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уеннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән актаныш кызымның ышандым хисенә. Дөньялар буталды, аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Актаныш кызым мин, иркәлим, соңланам мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уенчык гына. Һәр вакыт күңелдән кабатлыйм исмеңне, дөньяны онытам тик сине күрүгә. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уеннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән шибәрлек ул, каян килгән актаныш кызым мин, иркәлим, соңланам минем кебекләр. Бер
Зөлфирә Мирзаяновларның бу көннәрдә эшләре аеруча тыгыз. 2 көн рәттән 12 концертларын гөрләттеләр. Шуннан тыш фотосессияларда да күренделәр әле. Җырлы гаилә иҗатта кайный. Бер сөю дип аталган җырлары бүген дә хит парадыбызда. Бергәләп күзәтик. Күренми синнән бүтәннәр, карамам да ятларга. Насыйп булсын гомер буе, шулай бергә атларга. Bir gene bulup süyüler, kaderin bilsek idi. Aldan iyine kütse de, birgelep görsek idi. Şatlağın da, kaygısın da, tizle bölsek idi. Vaqdalarga bir tomshida teşekkür emesin toplar, sürelülerini bilmesin ko'ngildagi uşaqlar. Birgina bo'lib suyular, qadrin bilsak edi. Oldanigina kutsa-da, birgalab ko'rsak edi. Shodlig'ingda, qayg'usingda tezlab bo'lsak edi. Sınalmaygına bulmuşum Durmuş digen yollarda Dolmaz lekin yüreğimiz Süyüleriz bulganda Birgine bulup süyüler Kaderin bilsek idi Oldan iyigine kütse de Birgelep görsek idi Şadlığında Qayg'usingda tezlab bo'lsak edi. Birgina bo'lib suyular, qadrin bilsak edi. Oldanigina kutsa-da, birgalab ko'rsak edi. Shodlig'ingda, qayg'usingda tezlab bo'lsak edi. Җырчы Ильяс Шаяхмәтовның төп яңалыгы ул да булса Түбән Камада Илһам эстрада ансамбленең җитәкчесе итеп билгеләнүе. Шуңа өстәп әле концертлар куя, тамашачыларны матур чыгышлар белән сөендерә. Кыскасы, Ильяс баштан аяк иҗатка чумган. Яңа вазифасында уңышлар теләп, сүзне үзенә тапшырыйк.
җилләре тарата томаннарны. Айырды язмыш бер-берен ярата торган парны. Таңнардан сыра әйтерләр, көтмәгән көнем бармы? Таң җилләре бик талгын. Җырласам талышым җитмәс, еракларда син калдың. Еракта калып йөрәкне янган утларга салдың. Таң җилләре иркәли камышларны. Таң җилләренә тиңлимен гомернең агышларын. Җилләр генә тараталмас җандагы сагышларны. Таң җилләренә тиңлимен гомернең агышларын. Тараталмас җандагы сагышларны. Таң җилләре җилләргә битем куям. Таң җиленә битем куям, кулларың назын тоям. Кулларыңның җылысыннан җанга сабырлык җыям. Таң җиленә битем куям, кулларың назын тоям. Кулларыңның җылысыннан җанга сабырлык җыям. Җанга сабырлык җыям. Җырчы Зарина Асылкаеваның иҗади тормышы гөрләп бара. Яңа җырлар, образлар туплау өстендә эшли Зарина. Озакламый Сабантуйлар сезоны башлана. Шуңа әзерләнәбез ди җырчы. Барлык чыгышларында да Заринәгә уңышлар телибез һәм клибын бәялибез. Юкка чыкты кинәт, ялгызлыкны тыю, моңаю. Кочагымда җәннәт, карашыңда сөю, ярату. Бер генә теләк, син миңа кирәк. Туктарсыңмы, синсез минем йөрәк. Язмышым
TNT премиясы ел сайын тамашачыларны шаккаттыра торган уникаль концерт. Быел да үз статусын саклап кала. Тарихта беренче тапкыр Уфа тамашачысын сөендерәчәк. Хөрмәтле Башкортстан халкы, сезне 15 июнь Башкортстан дәүләт концерт залында TNT премиялар тапшыру тантанасында көтеп калабыз. Да. Эй. Ага. Ага. Салат. Так. Зур жиын буларга тора. Казаннан җырчы чакырыбыз. Биючеләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Армиядан кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарда да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылдым әллә? Гомер үтә инде, шушы ватып тракторны килә. Ә мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт. Да.
Белгечләр әйтүенчә, хәзерге заман кешесе элеккеге елларга караганда 5 тапкырга артыграк мәгълүмат кабул итеп, яңалыклар да күбрәк ишетә икән. Бүгенге тапшыруыбызда гына без күпме яңалык ишеттек. Шуңа күрә хәзер бераз гына ял итеп, чираттагы җырны тыңлап үтик. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Тормыш тиз генә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булсак, үтеп китәр авыр чагы. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагы. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры. Чираттагы җырчы Азалия Вәлиева. Азалияның яңалыкларына килгәндә җир җимертеп эшләп йөри. Гастрольләрне уңышлы гына тәмамлагач, шундук җыр яздырырга тотына. Җыр яздырып бетергәч, яңа клип буенча уйлана башлый. Анысын уйлап бетергәч, янәдән гастрольгә чыгып китәр вакыт җитә. Менә шундый иҗади ыгы-зыгы Азалияның тормышында. Ә хәзер клибына күз салыйк.
yeme Мәхәббәтем җаным Сиңа яна йөрәгем Сиңа тибә йөрәгем Назлы гына язмышым Сиңа яна йөрәгем Сиңа тибә йөрәгем Назлы гына язмышым Син. Җырларым тик сиңа Моңнарым да сиңа Йылы назым булып Йылмай тик син миңа Сиңа яна йөрәгем Сиңа тибә йөрәгем Назлы гына язмышым Сиңа яна йөрәгем Сиңа тибә йөрәгем Назлы гына язмышым Син. Сиңа яна йөрәгем Сиңа тибә йөрәгем Назлы гына язмышым Сиңа яна йөрәгем Сиңа тибә йөрәгем Назлы гына язмышым Назлы гына язмышым Син. Рәзил Камалов белән Рәфинә Ганиуллина матур үрнәк гаилә булып гомер итүләрен дәвам итәләр. Рәзил балалар белән музейларга сәяхәт итсә, бу вакытта уңган Рәфинә тәмле әйберләр пешереп, аларны өйдә көтә. Шулай ук пешергән ризыгының рецептын социаль шелтәрләргә куеп, сезнең белән дә бүлешә Хуҗабикә. Иҗатларына килгәндә, бик күпләр яратып өлгергән җырлары бүген дә хит парадыбызның лаеклы урынында. Эзләдем эзләрен, кайларда икәнсин. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел.
Кайт әйдә кайт мәхәббәт ярына. Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назлы җылыңны саклый бит кочагым, дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыймы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра, җилләргә ияреп барыймы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыймы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Концертлар сезоны ябылса да, иң грандиоз шаралар әле көтелә генә. Шундыйларның берсе 26 май Татнефть аренада Татар радиосының 20 еллык туган көне уңаеннан уздырылган зур концерт. 10 җырчының концерты бер юлы, бер урында. Әлеге тамашаны сез дә үз күзләрегез белән күрергә тиешсез. Язар алдыннан уйла, сөйләр алдыннан тыңла. Йөрәк белән хәл иткәннәр һәр вакыт дөрес була. Бер кемнән берни көтмә, серләреңне белгертмә. Һаваларда йылдыз санап, бушка гомерең үтмә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яра. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яра. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Бер кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яра. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә кара. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яра. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә кара.
өз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләрне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләрне, җирләр күкләргә карап. Телә матур теләкләрне, Җирләр күкләргә карап. Хит парадыбызның иң яшь катнашучысы Җәмилә Асадуллинаның яңалыкларына килгәндә, соңгы арада басымны күбрәк укуга ясарга тырышам. Ни дисәгез дә, уку елы тәмамланырга күп калмады ди ул. Гомумән алганда, Җәмилә һаман тулы канлы тормыш белән яши. Телләр өйрәнүен дәвам итә, бию һәм вокал дәресләре ала. Кыскасы, барысы да үз урынында. Илгиз Шәйхразиев белән яздырган дуэтлары да тамашачы тарафыннан бик җылы кабул ителде. Бергәләшеп карыйк әле.
салды оғашыларға. Лилия Гимадинованың яңалыклары күптән түгел эшендә булган. Сатып алу бүлегенең җитәкчесе булдым дип сөенә Лилия. Топ-клип хит парадында ул үз урынында. Сырама дип аталган җырына төшерелгән клипны янәдән сезгә тәкъдим итә. Рәхим итеп карагыз. Безнең якка барасы юлларың, барысын да яхшы беләсең. Уйламый да чык син олы юлга, әгәр килә мине күрәсең. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Сандугачлы иртәләрдә икәү җитәкләшеп барлап йөрербез. Шул чагында бергә булырбыз дип сөю вәгъдәләрен бирербез. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. TMTV каналында топ-клип хит парады дәвам итә. Чираттагы катнашучыбыз Арслана. Җырчының яңалыклары бары тик иҗат белән бәйле. Күптән түгел яңа җырыбызның премьерасы булды. Ул безгә хас булмаган рок стилендә чыкты. Ләкин җырны бик уңышлы итеп саныйбыз, дип яңалыклары белән бүлеште җырчы Арслана. Ә хәзер аның репертуарыннан аеруча май аенда бик популяр булган Соңгы звонок җырын бергәләп тыңлыйк.
карашым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Күнде ертең сине көттім, алдан килеп дәрескә. Юкса наук башлый идем, мин сине тәнәфестә. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Uzun tənəffüs şikəlli ayırılğan yıllarım, başlanır da yana dəris, gelirsən күк yılmayıp. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бер аз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Татар эстрадасында тәүге адымнарын ясаучы Гүзәл Гарафиева дәвам итә хит парадыбызны. 22 апрельдә булып узган сезон ябылышы концертында Гүзәл тәүге тапкыр сәхнәгә аяк атлаган. Тамашачы бик җылы кабул итте. Озак кына уңай эмоциялардан ойный алмыйча тордым ди җырчы. Гүзәлнең улы да сәхнә юнәлеше белән атлый башлаган. Беренче тапкыр бию конкурсында катнашып, тамашачыларны таң калдырган икән. Яңалыклар белән бүлештек, хәзер клипына күчсәк тә була. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән,
башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр, назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә якты йолдыз яна бүгендә, яктылыгы җитәр гомергә. Син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Дуслар, безнең социаль шелтәрләргә кушылыгыз. Артистлар тормышы, сәхнә арты яңалыклары, мавыктыргыч уеннар. Булар барысы да ВКонтакте, Telegram рәсми сайтта. ТНТВ каналы белән бергә булыгыз. Ә хәзергә тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм чираттагы клип Сәйдә Мөхәммәтҗановадан. Минем җанда тик син генә. Хисем күккә йолдыз булып сибелләрдә кабыныр синең дә йөрәгең түрендә яшерен яратуым дөрләп яна йолдызлара.
sırlı dünyan yüreğimde dolgan. Min yaratam, min seni üzülüp yaratam. Тапшыруның иң дулкынландыргыч мизгилләре килеп җитте. Җиңүчене билгеләр алдыннан барлык клипларны искә төшереп алыйк. Vatandaş kızımdan ışandım hissine. Dünya var bu dalda, anlamayayım ne buldu, ne buldu, ne buldu. Vatandaş kızım min, yengenliğim sırlama min anın üçün. Bir mezgil gene oyuncu benle. Birgine bulup süyüler kaderin bilse gidip. Oldan iyine kütse de birgelep görse gidip. Şaplağını da koylasını da tizlep ölse gidip. Ayırdı yazmış birini yarata tırgan parını. Tanrılardan sıra eytirler, kütümegen günüm var mı? Bir günne dilek sen minga kirek. To'xtarsinmi sensiz menim yurek. Yozmishim bo'lagin sen mening baxtim. Birdan berim ko'ngil kuyim umidim. Deşken sayın siliyem diye deşezler gile dağım. Senin gözlerine mingirey, dengü karab duymam ahı. Sen ayala yüreğim, sen atibe yüreğim. Nazlığına yazmışım. Мәхәббәт ярына кайтып чакырам. Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама. Кайт әйдә соң түгел сылама. Бәхетле бу, рәхмәтле бу, үз тормышыңны ярат. Телем атырды ләкеләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бу, рәхмәтле бу, үз тормышыңны ярат. Телем атырды ләкеләреңне, җирләр күкләргә карап.
Җырчыларыбызның яңалыклары белән уртаклашуыбызны дәвам итәбез. Чираттагы резидент Илнат Фархуллин. Быелгы концерт сезоны Илнат өчен бик тә истә калырлык булды. Чөнки беренче сольный концертлары белән гастрольләрдә йөрде ул. 15 апрельдә Уфада концерт сезонына зурлап нокта куйдык. Бик нәтиҗәле сезон булды. Аллага шөкер дип шатланды җырчы. Киләсе сезонга төркемне тагын да көчәйтергә исәп. Жанлы музыка булгач, иң көчле музыкантлар тупларга кирәк дип бүлеште иптәш Фархуллин. Барысы да булачак, Илнат. Уңышлар сиңа. Әлегә клибыңны карыйк. Мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Син миннән көлдеңме, бер катлы дидеңме, меңнән берен иткән ярың мин. Югалтуы җиңел, тик җаным шуны бел, эзләсәң дә башка табылмас. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Мәхәббәтнең күзе сукыр була диләр, мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Атнабызның лидерын чын күңелдән тәбриклим һәм тапшыруыбызны бер атнага йомгаклап торам. Сез топ-клип хит-парадын карадыгыз. Минем исемем Рената Тей. Киләсе очрашуларга кадәр исән, имин булыгыз.